Шет! Selam dostlar. Bugün bizde fokusçu Enes Abay Halil'in. Исәнмесез, Әнәс абый. Менә фокусчы булырга кайда өйрәтәләр? Ну, безнең булай Казанда специальный мәктәпме заведениеләре юк. Безнең бар цирковой студия. Шунда заниматься итәләр акробатика, эквилибр, жонглирование, а фокуслары уже ул индивидуально заниматься итәләр инде. Менә ул тренер карый кемнең әйбәтрәк куллары эшли, манипуляция дип. Шул аны сайлап ала да, әйтә, менә син фокусник булырсың дип. Менә шулай фокусниклар чыгалар да инде. Кызык икән. Bir fokusunu öğrenip bitirgençe көп mü vakit öte? Ну, фокуслар бит алар ике төрле булалар. Сез ишеттегезме шундай сүз иллюзия дип? Әйе. И бар шундай сүз манипуляция дип атала. Ишеткәнез бармы? Әлбәттә. Иллюзия ул ничек әйтергә, аппаратура сезгә фокуслар күрсәтә. Менә ашасың, андан чыгалар куянлар, ничек инде, чәчәкләр. Менә хәзер мин сезгә күрсәттем манипуляция дип. Менә ул бу жанр авыррак. Шуңа күрә аны көн сайын өйрәнергә кирәк. Кулларны ничек әйтергә, тренировка һәрвакыт булырга тиеш. Менә сез тамашачыга фокус күрсәткәндә килеп чыкмаса ни эшлисез? Ну, мондый хәлләр булганы бар инде, бөтен артистларда бар шундый хәлләр. Ну, аны ничек әйтергә, обыгрывать итәргә кирәк. Менә, допустим, бер-берне ничек тә үзә төшердең, или кесәдән нәрсә булса чыкты. Ну, ничек тә шаяртып әйтергә кирәк инде. Enes Abay, siz fokuslarını күрсәткәндә инде предметларны күбрәк кулланасыз? Кайсы миңа күбрәк шыймы? Минем иң яраткан реквизит дип атала безнең бу әйберләр. Тәнгә. Сезнең ут йотып караганыгыз бармы? Ну, яшь вакытында ничек әйтергә, 1-20 ел тому назад безнең фокуслар шундый популярный бар. Яндырасың салфетка, жатасың да, анар белән су белән эчәсең. Но кайбер вакытта ул неудачный була. Телләрне дә пешерергә туры кирәк менә. Шуңа күрә мин хәзер аларны күрсәтмим. Бу фокусларны в основном йогалар күрсәтәләр. Йогалар. Ну, восточный фокусник, факирлар дип атала ул. Факир ул шундый икенче жанр, ул иллюзионистлар түгел. Факирлар алар пычакларны ашыйлар, утларны авыздан чыгаралар, пияларда җыйлар. Шуңа күрә ул теге восточный магия дип атала. А хәзер мин сезгә менә бу фокус күрсәтәм. Мин бу шарикларны яшереп торам. Сез әйтергә тиеш, кайсы савыт астында ничә шарик яшердем. Ихтибар белән карагыз, менә карагыз. Берсен алам. 1, 2, 3. Ана күрдегез, ишетеп китте. Так, берсе китте. Опа, менә бу волшебный палочка дип атала. Так, яшердем. Так, тагын берәү. Менә шулай итәбез. Ышкына. Менә яшердем. Хәзер әйтегез, кайсында ничә штук сары, яшел, кызыл, кайсында ашырга? Сарысында юк. Сарысында юк? Ну, карыйм. О, молодец, браво. Так, хәзер син? Яшелендә. Яшелендә ничә штук? 1. Бер, монда 2 дә. Киресенчә. Менә монда Яшелендә ничә? 2. Кызылында берәү. Берәү. Монда 2 дә. Әйе. Ашабыз. Менә эшесе дә монда, күрдеңме? Менә шулай ул. Менә шундый хәл. Шет. Шадымы? Әйе. Fokusçular sirlərin bir qoşunda aşıb bitirmilər dilər. Şundan da şulaymı? Дөрес. Безнең мондай закон бар. Секретларны бер кемгә дә ашырга ярамый. Ләкин шулай да сез бүген безгә һәм безнең дусларыбызга кайбер серләрегезне ачачаксыз, әйме? Шаянлар. Мин, ну, ярар, мин сезгә бер фокус күрсәтермен, өйрәтермен аны күрсәтергә. Ну, ул соңрак була. Ә мин әле сезгә берничә фокус күрсәтмәдем бит әле. Әйдә, күрсәтегез алай булгач. Күрсәтәм, с удовольствием. Так, менә мин сезгә әйттем бит, фокуслар бар иллюзия дип, бар манипуляция. Менә хәзер сез карагыз да, әйтегез, бу иллюзия или манипуляция? Менә карагыз, менә мондай. Иллюзиядер. Менә, әйе, күрдегезме? Бер нәрсә юк. Менә шулай әйтәбез, абракадабра. Менә шулай кулны көтәбез и İllüziya. Ишек, монда тикшерәндә бар нәрсә дәсе? Юк, менә тамашалар тикшерәс, бер нәрсә дә юк. Хәзер син әйт, давай. Абракадабра. Может, синдән нәрсә булса булыр. Менә булды бит, менә чыкты. Менә җавыкларны алабыз. И мин сезнең алдына бәйлим аларны, менә карагыз. Менә 1, так, 2, так, 2. Хәзер син бәйлә, бер тапкыр, давай бәйлә. Әйбәт бәйләдегезме? Әйе. Менә карагыз, күрдегезме? Менә шулай хәзер мин җабам аларны. Оп. Менә икенче кулда бит. Берничә давай, кулыңны бир. Менә куябыз кулга. Син әйт, ахалай. Махалай. Син җавапларны аш. Сездә халады. Сез әйбәт бәйләдегезме соң? Җә бу нәрсә булды? Иллюзия. Манипуляция. Молодец. Менә мин 3 секундда сезгә биргәндә бу яулыкларны шиштем. Менә шулай. Тагын күрсәтергәме? Әйе.
Так, кім болуша? Давай, сен матурым. Мына шарикны ал. Тик шынымда бір нәрсе де жоқ, мен қолларда менің. Жоқ. Жоқ. Так, мына бұл шарикны алабыз. И мына мында кіртем, мен ана қара. Оп, хоп, мына шарик кіртем. Оп, осылай етеміз. Менің кіседе сихірлі тұз бар. Ну-ка, мына шылай алабыз. Сибеміз. Қазір ұрып жібер. Давай, опа, жоқ. Ануға қарайым әлі сенің қолына, давай, екінші қолына. Мына шылай әкірінде аш. Опа, опа. Сен волшебник екен, міне. Үш шарик шықты. Міне шылай. Так, жаңадан тек қолада бір нәрсе жоқ ма? Жоқ. Өке, қарайым құлағыңда нәрсе бар. Опа, міне бір ақша шықты. Айттым бе? Дейін алай. Оп. Ашайым, әні бұрындан түсірем. Так, міне әйбәтірек иқтибардан қарағына құлаққа кіртем, сенің құлақтан опа, шығарам, міне нәрсе шықты. Әсәзіз әйтірге тиіш қайсы құлды әшірдім. Құп, қайсында? Мында. Сен қайсында тілесің? Шунда не бөлім? Жоқ, молодец, олай етті бірем. Тағым, бір, екі, үш. Қайсында? Мынсында. Еғы мұнда. Пока один-один, бір, екі. Бүгін мен сізіне үйретем, міне қарағыз. Самый главный мында, мына бұл монета, мына бұл қолда тұрға тиішме, көрді ме? Мына шондай мышцалар. Мына былай еткеш, оп, мында ешіресің. Бұл қолда қала. Анарсы мына бұл қолдан еткеш, ол мында қала, көрді ме? Мына күн сайыншыларға керек. Бұл қолмен үйретерге, бұл қолын үйретерге, ол тұрға тиіш. Мына шылай шарикларда қой біздің шариклар. Мына көрдіңіз ме? Алдым. Мұнда ма ол? Жоқ. Жоқ. Қой ол. Мұнда? Қойыңыз. Конечно, сихар білесің, сихар профессионал. Мына шында үйретерге керек. Мына шылай тұтырғаны, мына көресіз ме? Мен сізге секрет айтайым. Анары мені фокуслар, коллегалар ұрышалар шының үшін. Так. Ну, давай, мен сізге фокуслар көрсетем, мына қарасы. Мына бұл біздің зубочистка деп аталады. Мен қазір қоларда ішірем, сен етерге тиіш қойсы қолда. Бір, екі, үш. Қойсында. Мынсында. Молодец. Пока 1-0. Так, бір, екі, үш. Мынсында. Ух ты, браво, ну-ка. Тағын. Бір, екі, үш. Сөзіне ялғалар болмай, профессионалар. Әнәс абай бізге қонаққа келгеніңіз үшін бек зор рахмет, келешекте де келуіңізді тілеп қалабыз. Оңышлар сізге. Бек зор рахмет, с удовольствием сізге келем. Яңадан сіздің передачаға. Бүгін бізде қонақта Татарстанның от қазанған артисті, фокусшы Әнәс абай Халиуллин болды. Тапшыруларыбыз давам ете. Біздің білен болығыз.